Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда тәүлек эчендә коронавирус белән авыручылар ачыкланмаган. Татарстан буенча да статистика уңай якка үзгәрә. Балалар өчен җәйге лагерьлар 1 июльдән эшли башларга мөмкин, әмма аерым шартларны үтәү мәҗбүри. Тәмәке тартсаң, куркынычсызлык кагыйдәләрен сакла. Җәйге чорда балкон һәм тәрәзә аша кергән төпчектән янгын чыгу ихтималы арта. Чаллыда соңгы тәүлек эчендә COVID-19 белән авызарлануның бер очрагы да теркәлмәгән. Шәһәрдә авыручылар саны элеккечә 330. Татарстанда бүген 75 яңа авыру очрагы теркәлгән, аларның 2-се читтән кертелгән, 73-е авырулар белән элемтәдә торган. Республикада зарларланганнарның гомуми саны 2475, 1452 пациент терелде, шуларның 151-е соңгы тәүлек эчендә. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә ялгыз пенсионерлардан шалтыратулар дәвам итә. Өлкән яшьтәге шәһәрдәшләребезне коронавирус пандемиясе вакытында азык-төлек җыелмасы кемгә тиеш дигән сорау кызыксындыра. Мөрәҗәгать итүчеләр арасында Галина Калугина да бар. Шәһәрдәшебез белән Лилия Гатина очрашты. Галина Николаевнаға 77 яшь, ул бер үзе яшь һәм 3-нче төркем инвалид. Пенсионер онкология буенча исәптә тора, әмма үз теләге белән соцпакеттан бош тарткан. Галина Николаевна сүзләренә караганда, ул 11 000 сум күләмендәге пенсияга гына яшәргә мәҗбүр. Вот смотришь по телевизору, там те получают, другие получают. Я позвонила в общество инвалидов, где я состою как член общества. Потом позвонила еще по одному телефону. Мне сказали, что вы не подходите. По какой причине я не подхожу, я не знаю. Без коронавирус шартларында кешеләргә ярдәм күрсәтү буенча волонтерлык штабының кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать иттек. Штабта хәбәр итүләренчә, волонтерлар хезмәтләрне бары тик өлкән кешеләрнең үз хисабына гына күрсәтә. В рамках нашего проекта наши волонтеры оказывают помощь в услуге доставки лицам старше 60 лет, инвалидам, маломобильным, услуги доставки продуктов либо лекарств на деньги заявителя, потому что очень многие граждане нашей федерации вынуждены находиться на самоизоляции в условиях карантина. Әмма Чаллыда волонтерлык штабыннан тыш үз көчләре белән мохтаҗларга ярдәм итәргә омтылучы битараф булмаган кешеләр дә бар. Шулай итеп, без бергә Чаллы эш куарлары авыр тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм итәләр. Бу ялгыз пенсионерлар, инвалидлар һәм күп балалы гаиләләр. Мы сотрудничаем с председателями ТОС на территории каждого микрорайона. То есть мы созваниваемся с ними, они хорошо знают свою территорию, с старшими по домам контактируем, они уже составляют нам списки наиболее нуждающихся людей. Нигездә активистлар азык-төлек продуктлары белән булыша. Мондай җыелмага ярмалар, токмаш, консервалар, май, чәй керә. Без бергә акциясе кысаларында Чаллыда 150дән артык азык-төлек җыелмасы таратылды. Бүген мондай җыелманы Галина Калугинага да тапшырдылар. Галина Николаевна, пожалуйста, это Спасибо вам большое. Да, Спасибо. пакетик тяжелый, так Да, что спасибо это большое. очень приятно. Спасибо. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Балалар лагерьларында җәйге сәламәтләндерү сезоны быел 1 июльдә башланырга мөмкин, әмма пандемия белән бәйле рәвештә кайбер үзгәрешләр белән. Бу хакта Роспотребнадзор башлыгы орынбасары Ирина Брагина хәбәр итте. Аның сүзләренә караганда, лагерьларны ачу һәм сменалар озынлыгы турында карарны төбәкләр кабул итәчәк. Лагерьлар эшен оештыру буенча проект әзерләнде. Төп шарт учреждениеләрнең максималь ябык режимы. Әгәр элек лагерьга берничә көн дәвамында керергә мөмкин булса, хәзер бер вакытлы керү булачак. Смена дәвамында барлык персонал урында булырга тиеш. Моннан тыш Мәгариф һәм фән министрлыгы сменаларны 21дән 14 көнгә кадәр кыскартырга тәкъдим итә. Барлык лагерьларда да дезинфекция үтәргә, антисептиклар һәм саклау чаралары белән җиһазландырылырга тиеш. Шулай ук балаларга коронавируска тест үткәрү мәсьәләсен дә эшләп бетерергә кирәк, диде Ирина Брагина. Интернетта балаларга пособие алу өчен теркәләргә тәкъдим итүче дистәләгән ялган сайтлар барлыкка килде. Аларның бер өлеше рәсми порталга керү өчен шәхси мәгълүматларны урларга файдалана, икенчесе түләүләр белән мошенниклык өчен. Гаризаны ничек дөрес итеп бирергә һәм акчаны ничек югалтмаска, хәбәрчебез материалында.
Балаларга түләүләр алыр өчен дәүләт хезмәтләре сайтында гариза калдырып була. Сайтка кергәндә уңайлы булсын өчен 3 төймә бар. 3 яшьтән 16 яшькә кадәр балаларга пособие, 3 яшькә кадәр балаларга һәм башка хезмәтләр алу. Этим очень хорошо пользуются мошенники. Они создают сайты-клоны. И на этих сайтах-клонах они предлагают услуги по приемке заявлений вне очереди сделают, проверят сами документы и разные услуги, чтобы облегчить всю эту работу. Дәүләт хезмәтләре сайтыннан тыш башка порталда пособие алу мөмкин түгел. Гариза тутыру өчен банк счетының реквизитлары гына таләп ителә, калган мәгълүмат сайтта теркәлгәннән соң автомат рәвештә тутырылачак. Шәһәр эчке эшләр идарәсендә хәбәр итүләренчә, соңгы тәүлектә Чаллыда 4 кеше җинаятьчеләрдән алданган. Чаллылар счетларыннан 160 мең сумнан артык акча күчергәннәр. Җинаятьчеләр хукук саклау органнары вәкилләре, банк хезмәткәрләре, танышлар һәм туганнар исеменнән эшләрен башкарган. Ни при каких обстоятельствах не сообщайте реквизит своих банковских счетов и карт, тем более пароли от них. Ни в коем случае не перечисляйте деньги на счета и номера телефонов, которые сообщили вам незнакомцы. Әгәр сез җинаятьчеләр кармагына эләксәгез, 02 яки 112 телефонына шалтыратып, ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эльвина Андерова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тәмәке тартқанда сақсызлық кешеләр үлеменә китергән янгыннарның иң киң таралган сәбәпләренең берсе. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәре сүзләренә караганда, сүндерелмәгән тәмәке фатирларның ачык тәрәзәләренә һәм балконга очып керергә мөмкин. Мондый очракларда гаеплегән нәрсә яный һәм үзеңне гадәттән тыш хәлләрдән ничек саклап калырга. Алдагы материалда. Безнең телекомпаниянең Кайнар элемтәсенә 28:01 йортында яшәүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Ул янгын куркынычсызлыгы өчен борчыла. Аның сүзләренә караганда, күршеләре тәмәкеләрне чүп үткәргечкә сала, балконнардан ташлый. Павел Сергеевич бу йортта 20 елдан артык яши. Иратның балконы пыяласыз, ул югарыдан ташланган тәмәке янгын чыгарыр дип курка. Моннан тыш тәмәке тартучылар аркасында подъездда истирaf фатирга да керә. Бүлмәне җилләтеп булмый, тәүлек буе түтен белән суларга туры килә. Шәһәрдәшебез проблема озак вакытлар хәл ителми ди. Я обращался в нашу доблестную полицию. Они в своей квартире. Весь ответ. Пошел в прокуратуру. Тот же самый ответ. К мировому судье. Тот же ответ. Төтене тышка чыкмаган очракта гына бинада тәмәке тартырга мөмкин. Закон нигезендә тәмәке тарту янгынга китергән очракта хукук бузучыга штраф түләргә туры киләчәк. Соседи, если они обнаружили, что у них соседи курят, они могут обратиться в органы полиции для составления протокола. Кроме этого, на сегодняшний день, как Верховный суд, практика Верховного суда за моральный ущерб может также взыскать определенную сумму штрафа. Проблеманы хәл итәргә полиция хезмәткәрләрен чакырырга кирәк. Алар бер көтмә төзергә тиеш. Тәмәке тартканда саксызлык җитди янгынга китергә мөмкин. За 2020 год в Набережных Челнах зарегистрированы 2 случая возгорания, причиной которых стала неосторожность при курении. 14 января 2020 года в квартире жилого дома случилось возгорание. В результате пожара сгорели постельные принадлежности и диван на площади 4 квадратных метра. Погиб гражданин 1979 года рождения. Подъездда тәмәке тартканда да сак булырга кирәк. Сүндерелмәгән тәмәке түбән катларга, лифт шахтасына яки чүп-чар үткәргечкә ташларга ярамый. Эльвина Андерова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 21 май көнне сәгать 1 сәгать 8 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сәгать 47 минутта башлана. Аллаһ илчесе Рамазан турында булай дип әйтеп калдырган. Уразаның беренче 10 көне Аллаһның рәхмәт көннәре, икенче дистәсе гөнаһлардан паклану көннәре һәм соңгы 10 көне җәһәннәм утыннан котылу дәвре. Хәзер исә Рамазан аеның соңгы көннәре бара. Мөселманнар 24 майда ураза бәйрәмен билгели. Тоткан уразалар кабул булсын. Бу сезгә әзерләнгән соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783 201. Телефон 783 001.